Hayırlı gün dostlar. Менә без Рөстәм абый Сәрвәров белән бик зур эшлек атабыз әле. Рөстәм абый нишибез? Менә без хәзер Фирдәүс Тимаев иҗатын яратучылар өчен бик зур бүләк әзерләнә достлар. Аның җырларыннан төзелгән караоке. Менә аның рәхәтләнеп кушылып җырларга, аңа кушылып җырлап булачак, чөнки аның плюсына да, минусына да караоке булачак. Һәм самый главный менә Фирдәүс риза булса инде бер аңа сюрприз. Фирдәүс Тимаев җырларын башкаручылар конкурсы. Син принимаешмы? Вот. И без ул җырларның кешеләрнең Казанга чакырабыз. Кемнәр җиңә? Кемнәр җиңә? Алар инде Казан концертында алар җырлаячак һәм бүләкләр алачак дип уйлыйм. Аксу студиясендә дә Фирдәүс Тимаевның үзеннән дә лиш. Һәм тагын бер сорау. Җырларны өйрәнегез тизрәк. Тагын бер сорау, нинди караокеда нинди җырлар булуын телисез?